20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы. Студияда Фәнис Камала, хәзер булачак темалар турында. Татарстан делегациясы Сауд Арабстаныннан сөйінішлі хәбәр белән кайтты. Мәдәният ягыннан да, гыйльми яктан да шушы безнең объектлар бик күренекле. Татарстанның астрономия обсерваторияларын ЮНЕСКО мирасы исемлегенә кертүенең төп шартлары хакында. Инзилә Хусейнова. Бүген Рөстәм Миңнеханов Россия вице-премьеры Виктория Абрамченко белән Саба урманчылыгын карады. Лес — наше богатство. Сегодня состояние лесов, оно такое, что надо их беречь. Республикада урман хуҗалыгы ничек камилләштерелә? Шулпан Касыймова күреп кайтты. Ике герой очрашты. Героев надо помнить вообще. Расим Баксиков Советлар Союзы героя Григорий Романов мемориаль токтау ачылыш тантанасында катнашты. Толырак Лиана Бахтиева. Болгар радиосы алып баручылары бакча эшендә булыша. Бәхет акча җимеше түгел, бакча җимеше бәйгесендә җиңгән Гайнетдиновлар гаиләсенә елмайды. Алар да кунакта, Алия Сабирова да булып кайтты. Бүген төнлә Сауд Арабстаныннан Казанга ЮНЕСКО комитетының 45-нче сессиясендә катнашкан Татарстан делегациясе кайтты. Рият шәһәрендә КФУның астрономия обсерваторияларын ЮНЕСКО мирасы исемлегенә кертү турында карар кабул ителде. Димәк, аларның кыйммәтен хәзер бөтен дөнья таный һәм аерым шартлар буенча сакланачак. Татарстан һәм Россия өчен бу дәрәҗәле вакыйга. Безнең республикадан хәзер әлеге исемлектә 4 һәйкәл бар. Казан Кремле, Борынгы Болгар комплексы, Зөя утрау шәһәрчегендәге собор һәм монастырь. Татарстандагы обсерватория дөньяга билгеле тагын нинди һәйкәлләр белән бер рәткә куелды соң? Бу хакта Инзилә Хусейнова. Сәгать төнге 12 Дубай-Казан рейсы белән Сауд Арабстаныннан Татарстан делегациясе кайта. Вакыт соң юлдан арылган булуга карамастан, алар елмая. Гаять катлаулы сәфәрнең ахыры хәерле булды диләр. ЮНЕСКО комитетының 45-нче сессиясенә кадәр дә анда Россиянең җиңү яулауыннан соң да күзләренә йокы кермәгән. Беренчедән, Минтимир Шарипович, Рөстәм Нургалиевич, Шамил Хамидович, безнең университет, әлбәттә. Беренчеләрдән булып зур хыялны тормышка ашырулары белән Минтимир Шәймиев шалтыратып кытлаган. Бу эшне дә аның командасы ярдәме белән башкарып чыгалар. Минем өчен бу бик зур һәм кызык тәҗрибә. Без хәзер дә тулкынланабыз. Беренче яктан ул бик зур җиңү, бик зур дәрәҗә. Икенче яктан бу бик зур җаваплылык. 18 сентябрьдә Татарстандагы астрономия обсерваторияләренең ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы исемлегенә кертелүе билгеле булды. Россиядән аңа кертелгән мәдәни, тарихи, дини 21 һәйкәл арасында бу фән өлкәсе белән тыгыз бәйләнгән тәүге һәм әлегә бердән-бер объект. Дөньяда да мондый фәнни номинациягә тәкъдим ителгән һәйкәлләр бармак белән генә санарлык. Бу зур хезмәт була. Ул Россия тышкы эшләр министры Сергей Лавров җитәкчелегендәге ЮНЕСКО эшләре буенча комиссия ярдәме белән башкарыла. Сессиядә катнашу өчен галимнәребез 12 томлык материал әзерләгән. Моның өчен астрономнар, тарихчылар, юридик белгечләр берничә ел хезмәт куя. Алар өстәмә рәвештә фәнни һәм гыйльми тикшеренүләргә шактый киң даирәне җәлеп итә. Әйтик, Роскосмос хезмәткәрләре белән дә берлектә эшлиләр. Бүгенге менә бу оптика обсерватория ул астрофизикага күчерә. Менә шушы космоска чыгу нәрсә? Әйтик, шул обсерваториялар булмаса, Гагарин чыгыр идеме? Юк. Әлбәттә, аннарсын беренче менә безнең спутник дибез 57 елда. Җиңүгә илтә торган юл Урау диләр. Тарихи мирас объекты булып танылу чыннан да катлаулы була. Казанда һәм Яшел Үзәндәге обсерваторияләрнең арасы ерак булганга, аларны исемлеккә экспертлар аерым-аерым теркәргә тәкъдим итә. Безнең галимнәр аларның бер-берсеннән аерылгысыз һәм бер бөтен булуын исбатлый. Тагын бер проблема күчмә милекне дә мирас буларак саклау шартлары. Әйтик, Кремль биналар комплексы гына обсерваториянең үзен генә түгел, андагы борынгы җиһазларны, телескоп һәм башка җайланмаларны да сакларга туры киләчәк. Тагын бер мәсьәлә, бездәге обсерватория музей түгел, аларда дәресләр бара, галимнәр күпне өйрәнә. Шушы фәнни эшчәнлекне ЮНЕСКОга кергәч дәвам итә алырлармы? Бүгенге көндә дә шул спектр, рентген, гамма, һәр обсерватория монда гына түгел, алар һәр очалар космоста. Спектр, рентген, гамма ул Германия галимнәре белән бүгенге көндә дә эшли 2019 елдан һәм шактый зур ачышлар
алып бара. Нәк безнең обсерваторияләрне сайлауның төп сәбәбе мәдәният ара багланышларының көчле булуы дип саный Татарстан белгечләре. Алар гыйльми яктан да, мәдәни яктан да танылу алган. Шулай ук 19 гасырда нәкъ менә биредә ил язмышын хәл иткән күп санлы ачышлар ясалган. У каждого объекта длинная дорога, длинная история. Һәр объектны бу исемлеккә кертүнең үз тарихы бар. Безнең галимнәр әлеге шәнлекне берничә ел алып барды. ЮНЕСКОга керү ул зур статус бирә. Бер генә мисал китерәм. Зөя утрау шәһәрчегенә 2010 елда 7000 турист килә иде. Узган ел анда 1,1 миллион кунак булып киткән. Кешеләр өчен объектларның тарихи мирас булып танылуы бик зур роль уйный. Быел ЮНЕСКО мирасы исемлегенә Россиядән кала Эфиопия, Индия, Испания, Чехия, Канада, Франция кебек илләрдән объектларны керттеләр. Ирада Әюпова безнең делегацияне чират торып котлауларын искә ала. Иң зур бәхете бөтен дөньядан, бөтен чит илләрдән вакиллар килгәч, алар Россияны котлаганнар һәм рәхмәт сүзләрен әйттеләр. Һәм анда бик кызык шундый ситуация чыкты. Бер чит илдән вакиллы телефонга төшерде һәм СМС-ка белән җибәрә. Күрәсез инде Россия ничек изоляцияда яши. Шуңа күрә бу политик тарафыннан да ул бик зур җиңү. Хәзер Яшелүзән районында дөнья мирасы исемлегенә кертелгән 2 объект бар. Монысы да бик үзенчәлекле. Әлегә кадәр Россиянең башка бер төбәгендә дә, бер районда 2 тарихи мирас һәйкәле урнашкан район булмаган. Безнең район өчен бу зур эш. Без уйлаганча туристлар күбәя. Без бик шатбыз. Шушы җиңүдән соң Россия ЮНЕСКО исемлегенә кертелгән объектлар саны буенча 9дан 8нче урынга менде. Без Бөек Британияны бер баскычка узып киттек. Делегация вәкилләре әйтүенчә, алдагы 5 елга һәйкәлне саклау өчен федераль бюджеттан $8 миллион акча бүленәчәк. Инзилә Хусаинова, Андрей Ключников, Яңа Гасыр каналы. Бүген Аксубай районының Кәкрекүл авылы өчен истәлекле көн. Монда якташлары Советлар Союзы герое Григорий Романов истәлегенә мемориаль токта ачтылар. Тантанага Россиянең яшь герое Алёша танкы экипажы командиры Рәсим Баксиков та кайткан иде. Төрле чорда яшәсәләр дә ике каһарманның тормыш юлы охшаш. Икесе дә гап-гади гаиләдә туып үскән, икесе дә яу кырында батырлык кылган. Бу көнне Аксубай районының Кәкрекүл авылында 8 ел көткәннәр. 2015 елда мондагы мәктәпкә Советлар Союзы герое Григорий Романов исеме бирелә. Бүген аның истәлегенә мемориаль токта куйдылар. Безнең районнан безнең геройлар ичәвендә Романов ул инде безнең беренче булып алган 44нче елны за высоту 110 степендә. Шуннан бирле ул кайтып сугыштан районда эшләгән. Булган секретарь райкомда, Елабуганар горком секретары булып, инде зур эшләр эшләгән сугыштан соң да бер кул белән кайткан бит инде ул. 1941 елда 34 яшендә Григорий Романов Кызыл армия сафына алынган. 1944 елда Польшаны азат итүдә катнаша. Романов җитәкчелегендәге хәрбиләр 3 танкта дошманның 18 техникасына каршы сугышкан. Шуларның 5-сен сафтан чыгаралар. Зур пехотаны юк итәләр. 1945 елда әлеге батырлыгы өчен Григорий Романовка Советлар Союзы герое исеме бирелә. 80 техники, а у нас там один Алёша. Быелның 6 июнендә Григорий Романов батырлыгын СВО зонасында якташыбыз Рәсим Баксиков кабатлады. Безнең бер танк Украинаның 8 хәрби техникасына каршы чыга. Әлеге көрәш 40 минут барган. Алёша танкы экипажы белән Татарстанның Алексеевский районы егете Рәсим Баксиков җитәкчелек итә. Бу каһарманлыклары өчен ул һәм 4 хәрби иптәше Россия герое исеменә лаек булды. Россиянең яшь герое Рәсим Баксиков Советлар Союзы герое Григорий Романов истәлегенә мемориаль токта ачу тантанасына махсус килгән иде. Героев надо помнить. Вообще Без Бөек Ватан сугышында катнашкан һәр кешене истә тотарга тиеш. Балаларга аларның батырлыгы турында сөйләргә, ватанпәрвәрлек хиссен тәрбияләргә кирәк. Тарихын белмәгән кешенең киләчәге юк. Искать своих земляков, искать своих родных, почитать, потому что тот, кто не знает своей истории, у него нет будущего.
Мәктәпләрдә бу чаралар кирәк дип саныйбыз. Чөнки менә балаларның күзләренә генә дә салсаң да аларның бүген бик күп сораулары бар. Шуңа күрә бүгенге көндә менә мондый мемориаль такталар булдыру, мондый очрашулар булдыру балалар белән ул инде тарихны хәтерләргә, тарихны шул вакыйгаларга катнаш булган кешеләр аша ишетергә, белеп килергә һәм инде дөреслекне саклап калуга килгәндә менә мондый чаралар алар гомумән алганда кирәк. Советлар Союзы герое Григорий Романов шушы авылда яшәгән, аның туганнарының барысы да инде бакыйлыкка күчкән. Яшь буын каһарман якташлары истәлеген кадерләп саклый. Эти люди очень храбры, сильны. Без шундый батырлар белән бер чорда яшәүбез белән горурланабыз. Алар безнең өчен үрнәк. Григорий Романов хөрмәтенә мемориаль такта куярга Россиянең хәрби тарихи җәмгыяте ярдәм иткән. Ел ахырына кадәр Геройлар исеме проекты буенча Татарстанда тагын 6 батыр якташыбыз истәлеге мәңгеләштереләчәк. Аксубай районыннан Лиана Бахтиева, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Ярчалы җитәкчелеге СВОдан кыска вакытлы ялга кайткан якташлары белән очраштылар. Башкарма комитет башлыгы Фәрит Салахов аларның махсус операция зонасындагы көнкүреш шартлары белән кызыксынды. Ниләр кирәклеген сорашты. Ир-егетләр гуманитар ярдәм өчен рәхмәтләрен җиткерәләр. Халык теләктәшлеге тою рухны ныгыта диләр хәрбиләр. Үзләренең гаиләләренә күрсәтелгән ярдәм өчен дә рәхмәт әйтәләр. Ир-егетләрнең барысына да резин итекләр бүләк иттеләр. Бүген Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Виктория Абрамченконың Татарстанга эш сәфәре дәвам итте. Казан Кремлендә Рөстәм Миннеханов белән аерым очрашып сөйләштеләр. Соңыннан Виктория Абрамченко Татарстанның урман хуҗалыгы өлкәсе белән танышты. Аны һәм федераль урман хуҗалыгы агентлыгы җитәкчесе Иван Советниковны Соба районына алып бардылар. Лесхоз авылында үсентеләр үстерү һәм агач эшкәртү буенча зур эш башкарыла. Алдынгы технологияләр кулланалар. Булар барысы да экология илкүләм проекты буенча тормышка ашырыла. Тугрырак Чулпан Касымова. Бензопилы, воздуходувки также применяют для тушения пожаров. Урманнарны саклау дәүләт программасы һәм экология илкүләм проекты буенча Татарстанның урманнары янгыннан саклау үзәкләренә 500-дән артык яңа җиһаз һәм 110 берәмлек техника кайтарылган. Алар арасында квадрокоптерлар да бар. Моның өчен федераль бюджеттан 100 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Урман янгыннарын күзәтү өчен кулланабыз. Бик җайлы техника. Урманга киреп булмый торган җирләргә, барып җитеп булмаган җирләргә барып керергә кирәк түгел. Урман кырыена басасындаган үзеңнән запуск итеп җибәрәсең, хайран ярак арага бара ул. Татарстанның урман хуҗалыгы өлкәсендәге яңалыклар белән Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Виктория Абрамченко һәм федераль урман хуҗалыгы агентлыгы җитәкчесе Иван Советниковны да таныштырдылар. Лес — наше богатство. Сегодня состояние лесов, оно такое, что надо их беречь и оберегать. Вот пожарные станции, которые тоже совместно с федеральным центром мы создали, они позволяют, вот с 2010 года, у нас в 2010 году один пожар был, такой, мы ее быстро ликвидировали, нам удается удержать ситуацию. Республика урманнарын үсентеләр белән тулысынча сабалар тәэмин итә. Биредә урнашкан ырлыкчылык үзәгендә ел сайын 12 миллион яшь агач әзерләп бирәләр. Барлык хезмәтләр яңа технологияләр ярдәмендә башкарыла. Күршедә генә танылган урманчы Нургали Миңнеханов исемендәге дендрарий эшли. Оранжерея Саба урман хуҗалыгының горурлыгы. Биредә 600 төрдән артык үсемлек бар. Шул исәптән җылы якларда гына үсә торганнары да. Бүген биредәге бакчада рәсми кунаклар туе агачын утыртты. Урман экологиягә генә түгел, икътисад үсешенә дә файда китерә. Җитәкчеләр агач эшкәртә торган заводны да карады. Монда 200 кешегә эш урыны булдырылган. Агач поддоннарны без шундый зур предприятие Казань Оргсинтез, Нижегородск нефтехим дигән предприятиегә җибәрәбез. Безнең көнгә 2-3 фура поддон китә. Без тагын топливный гранула, агач мука җитештерәбез. Безнең Шимал Саба район урманына китерелә. Без шундый агач поддоннар, агач опилка, щипа. Виктория Абрамченко мондагы шартларны илнең урман хуҗалыгы өлкәсе өчен яхшы үрнәк дип атады. На этом предприятии мы увидели безотходное производство, когда в одной вертикали, в цепочке
и бюджетные учреждения, занимающиеся здоровьем леса, заготавливающие древесину в рамках санитарных рубок, и производство вот такой безотходной продукции лесного комплекса. В этом, мне кажется, ключ успеха, и дальше нужно это тиражировать будет. Мы сейчас подумаем с нашими коллегами, как нормативные акты адаптировать, чтобы такие примеры появились в других регионах. Сабада рәсми кунаклар Урман хуҗалыгы музейында карады. 2025 елда Россиядә урман хуҗалыгының бердәм дәүләт реестры эшли башларга тиеш. Ул утыртылган үсентеләрне күзәтеп торырга һәм урманнар турында барлык мәгълүматны тупларга ярдәм итәчәк. Республика урман хуҗалыгында цифрлаштыру тармагы биргән мөмкинлекләр киң кулланыла. Саба районыннан Шулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстан Кытай белән багланышларын көчәйтә. Былтыр товар әйләнеше 58%-ка артып, 1,6 миллиард долларга җиткән. Бүген Татарстан рәисе Фоу Джифанг автомобиль компаниясе вәкилләре белән дә хезмәттәшлекне үстерү турында сөйләште. Сез йөк һәм җиңел машиналар җыю тармагында илегездә әйдәп баручы дөнья буенча дилер шилтәрегез таралган дип сәламләде кунакларына Рөстәм Миннеханов. Компания җитәкчесе искәрткәнчә, Россия белән хезмәттәшлек күптән алып барыла. Безнең делегацияне Казан Кремлендә кабул иткәнегез өчен рәхмәт. Үзегезне дә безнең заводына килеп күрергә чакырабыз, ди Ху Хань Цзэ. China Fao Group 1953 елда Кытайда оешкан беренче машина төзелеше компаниясе. Рөстәм Миннеханов бүген Лаос халык революция партиясе үзәк комитеты мөдире Тхон Саваном фон Михан белән әфәнде белән очрашты. Уртак хезмәттәшлекне арттыру һәм элемтәләрне ныгыту турында сөйләштеләр. Татарстан рәисе әйткәнчә, безнең республика һәм Лаос арасындагы товар әйләнеше зур түгел, әмма аны арттыру мөмкинлеге бар. Россия Лаос мөнәсәбәтләре кысаларында Татарстан сезнең ил белән уртак эшчәнлек алып баруга зур әһәмият бирә, диде Рөстәм Миннеханов. Дөньяның көньяк һәм көнчыгыш базарында Татарстанның югары технологияле продукциясе танылу алган. Бу автомобильләр, вертолетлар һәм башка техника, фән, мәгариф, мәдәният, спорт, туризм өлкәләрендә гуманитар элемтәләрне җәелдерү мөһим, ди Татарстан рәисе. Ясалма интеллект телевидение студиясендә мөгъҗиза ясый аламы? Тамашачыга сыйфатлы һәм мавыктыргыч материал тәкъдим итү мөмкинлеге бирә. Журналистларның эшен дә җиңеләйтә. Цифрлы алымнарны телевидение һәм радиода куллану турында бүген Казан Digital Week форумында фикер алыштылар. Әлеге әңгәмәне Россия 24 каналы журналисты Дмитрий Щугарев алып барды. Заманча җайланмалар булганда камерага төшерергә операторда кирәкми, студия роботлаштырылган, видео монтажлаганда ясалма интеллект ярдәм итә. Экрандагы сүрәт виртуаль технологияләр белән баетыла. Мәсәлән, менә бу кадрларда алып баручы виртуаль Париждан Мәскәүдәге студиягә атлап керә. Мондый технологияләр нигездә федераль телеканалларда бар, әкренләп төбәк телевидениеләренә дә килеп җитәр дип ышаналар. Бу юнәлештә Краснодар телевидениесе эшен билгеләп үттеләр. Әйтик, алып баручы учак янында утырып сөйли, авыл хуҗалыгы хәбәрләрен җиткергәндә ул инде тавык китәклегендә басып тора. Алар студиясенә хәтта вертолетта төшә. Новые технологии очень активно приходят на современное телевидение. Яңа технологиялар Россия телевидениесында бик еш кулланыла. Санкциялар бу эшне тагын да кызулатты. Аларны үзебездә уйлап табуда дәүләт тә ярдәм итә. Федераль каналлардагы кебек заманча технологияларны төбәктәге һәм муниципаль телеканалларда куллану зарур. Бу тамашачыларның шул исәптән яшьләренең сонын арттырачак. Мы сейчас находимся в этапе активной вот этой трансформации. Без хәзер зур үзгәрешләр чорында яшибез. Фикер, тәкъдимнәр күп, әмма аларның барысы да тормышка ашмый. Кадрлар җитми дибез. Яшьләр өчен бу кызыклы тармак бит. Ныклап тотынып эшләргә генә кирәк. Могут начинать делать историю сами. Фикер алышуда Татарстан дәүләт телерадио компаниясе директоры Фирдус Гыймалдинов һәм Дәүләт Думасы депутаты Россия телеканалы алып баручысы Евгений Попов та катнашты. Ул масса күләм мәгълүмат чараларына булган ышаныч турында сөйли. Бүген хәбәр, яңалыклар алу өчен чыганаклар күп, халык социаль шелтәр һәм телевидение, радио кебек традицион чаралар белән бер тигез дәрәҗәдә кызыксына, ди ул. Шулай да яшьләрнең күбрәк телеграм каналларга өстенлек бирүен әйтә. Очень велико доверие к региональным СМИ. Төбәкләрдәге мәгълүмат чараларына ышаныч бик зур. Аларда яшәүчеләрнең экраннан күршеләрен, үзләрендә барган вакыйгаларын күрәсе, бу турыда шунда яшәүче журналист һәм алып баручылардан ишетәсе килә. Федераль телеканалларга караганда төбәкнекенә өстенлек бирәләр. Доля восприятия соседей, доля восприятия там местного ведущего, местного блогера, местного журналиста, она чрезвычайно высокая.
Һәм бүген башкалада 3 көн барган Казан Digital Week халыкара форумы тәмамланды. Ябылу тантанасында Россиянең цифрлы үсеш министры Мәхсүд Шадаев, Татарстан премьер-министры Алексей Песошин, Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов катнашты. Форумда 100дән артык секция, осталык дәресләре уза, 900 спикер чыгыш ясый, хезмәттәшлек турында 40-ка якын килешү имзалана. 100дән артык компания катнашында зур күргәзмәдә эшләде. Түгәрәк өстәлләрдә цифрлы технологияләрне кулланып, төрле мәсьәләләрне хәл итү юллары хакында фикер алыша. Төрле оешмалар, стартаплар үз эшләнмәләрен тәкъдим итеп, инвесторлар игътибарын җәлеп итә алды. Форум нәтиҗәләре буенча 200дән артык мәкаләдән торган җыентык бастырылачак. И самое главное, что этот форум, он позволяет не только... Иң мөһиме форум фикер алышу гына түгел, күп кенә мөһим карарлар кабул ителә торган майдан. Татарстан хакимият органнары һәм бюджет учреждениеләрендәге барлык эш урыннарын Россиядәге операцияләр системасына күчерү турында килешү дә имзалады. Форум предоставил возможность отечественным компаниям... Бу форумда республика компанияләре, стартаплар үз эшләнмәләрен тәкъдим итә алды. Хезмәттәшләре, инвестор һәм заказ бирүчеләр белән файдалы элемтәләр урнаштырдылар. Виртуаль урманда шүрәлене очратып буламы? Яңа Кырлайдагы Тукай музеенда мавыктыргыч онлайн проект эшли башлады. Бөек шагыйрьнең 140 еллыгына әлеге авыл һәм Сәгъди абзый йорты ничек итеп яңартылачагын Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстанның ананас, гранат һәм айва кебек көньяк җимешләрен үстерә белгән уңган хуҗабикәсенә бакча эшләрендә ярдәмгә бүген Болгар радиосы алып баручылары килде. Балтач районында яшәүче Гөлшат Гайнетдинова иртәнге чәй тапшыруында игълан ителгән конкурста җиңгән. Анда катнашучылар мул уңышларын фотога төшереп җибәргә тиеш була. Радио йолдызлары беренче урынны алучының хуҗалыгына кайтып эшләүне шандырган. Осталыкларын ничек күрсәттеләр? Иң авыр капчыкларны кем күтәрде һәм конкурста катнашучылар тагын нинди уңышы белән гаҗәпләндергән? Барыс хакында тулырак Валия Сабирова. Балтач районы кояшның җылы нурлары күзне иркәли. Түтәлләрдә калган көзге уңышны җыяр өчен менә дигән көн Гайнетдиновлар бакча эшләрендә бүген. Ярдәмчеләр белән бүген уңышта тизрәк җыелып бетәр. Гайнетдиновларда кунакта Болгар радиосы алып баручылары җиң сызганып, кулга чиләкләр тотып, алар да эшкә кушыла. Августта иртәнге чәй тапшыруында бәйге игълан иткәннәр. Мул уңышны фотога төшереп җибәрергә кирәк була. Җиңүче радио тыңлаучының тавыш бирү юлы белән сайлап алына. Алып баручылар аңа бакча эшләрендә ярдәм итәргә тиеш иде. Фотоларда арба тулы кабак, 1 килограммнан артык авырлыктагы бәрәңге, зур-зур помидорлар, Гөлшат Гайнетдинованың тәрәзә төбендә үскән ананаслар барысын гаҗәпләндерә. Шундый мул уңыш үстергән радио тыңлаучыларыбызны зурлап, аларның шушы уңышларын башкаларга да күрсәтү теләге белән янып, мактанырлыклары булса, әйдәгез әле фото бәйге урнаштырабыз, фото бәйге эшлибез дип шушындый фикер белән янып яши башладык та, радио тыңлаучыларыбызга шушындый тәкъдим белән чыктык. Виноградлар өлгереп килә. Гөлшат төрле сорт йөзем генә түгел, айва да үстерә, бакчада лимоннары соргая, ботакларда кичкенә гранатлар асылынып тора. Тиздән ананастан да уз итеп булачак. Бу кызыксыну миңа әтиемнән күчкәндер инде, чөнки әтием безнең менә гомер буе шундый үсемлекләр белән кызыксынды. Без кичкенә вакытта гел өйдә лимоннар, гранатлар үсеп утырайы. Бырычлар да кызарып утыра монда. Баклажаннарны да инде алыр вакыт. Тиз арада савытлар яшелчәләр белән тулды. Әллә безнең өчен махсус калдырганнар, әллә хәтта менә күрсәгез помидорлар чәчәк атып утыра әле монда. Уңыш, субханалла, бик әйбәт. Эштән бушаган арада күңел ачарга да өлгерәләр. Иң рәхәте гармун көйләренә бергәләп биеп алуларыдыр ул. Җыйганда ук яшелчәләрнең тәмен татып карамыйчы да булмый инде. Менә помидорлар да алынды. Бигрәк тә гармуннар булгач, кеше көмәкләшеп булганда, монда ял итү. Мин булай итеп күптән ял иткән юк идерсен әйткәндә. Ничек эшләдегез? Шайтып ашарга кирәк. Эш беткәч уйнарга ярый дигән кебек, хәзер өстәл янына да утырырга була. Унган хуҗабикәләрдән мул табын, күңелле дә шул инде, бергәләп ял итүләре. Алия Сабирова, Ләйсән Сәйтова, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый хәбәрләр иде, барыгызга да уңышлар телибез. Сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез, Татарстанда элегрәк вәгъдә ителгән аномаль һава торышы урнашты. Температура нормадан 4-5 градуска югарырак. Антициклон йогынтысы киләсе тәүлектә дә сизелерме?
Бу хакта тулырак берничә минуттан сөйләшербез. Бары тик сентябрь азагына кадәр Данил Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны 10% ташлама белән заказ бирегез. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф-купе турында хыялланасыз икән, иртәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматлары буенча республиканың барлык районнарында аз болытлы һәм явым-төшемсез көн фаразлыйлар. Балташ, Арча һәм Биектау районнарында алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Төнлә температура якынча 10 градус, көндез һава 26 градуска кадәр җылыначак. Буа, Апас һәм Тәтештә шундый ук күренеш. Аз болытлы. Төнлә 13, көндез 26 градуска кадәр җылы була. Нурлат, Чистай һәм Ширмешәндә аязучан болытлы. Яңгырлар вәгъдә ителмиләр. Төнлә 9, көндез 25-26 градус. Ярчаллы, Әгерҗе һәм Менделеевскида аз болытлы, явым-төшемсез. Төнлә температура 10 градуска тирәсе, көндез 25 градус җылы. Азнакай, Урусу һәм Лениногорскида көндез 24 градус, төнлә 11 градус җылы. Югары температура безнең республикада киләсе атна башына кадәр генә сакланачак. Аннан ул әкренләп төшә башлый. Шуңа күрә бу ялларны файдалы үткәрегез. Мисал өчен, Татарстанның туристик шәһәрләрендә Булгарда киләсе тәүлектә кояшлы булачак. Көндез 24 градуска кадәр, төнлә 11 градуска кадәр җылы. Зөядә көндез 25 градус, төнлә 10 градус көтелеп кала. Алабугада аяз көн, көндез һава 25 градуска кадәр җылыначак, төнлә якынча 10 градус фаразлана. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк, расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Казанда шимбә көнне һава торышы кояш һәм җәйге җылылык белән сөендерәчәк. Көндез температура 26 градуска кадәр күтәрелә, төнлә якынча 12 градус була. Атмосфера басымы югары, төркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Дымлылык якынча 40%. Җирнең магнит кыры тоттырыксыз. Әлегә менә шулар. Студияда Рәүш Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.